Балалар бакчаларында тәрбияләнүче сабыйлар юл йөрү кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә беләләр, өйрәтү эшен ничек алып барыла? Әлеге сорауларга җавап табу максатында бакчаларда һәм тәрбиячеләр арасында 2 елга бер тапкыр яшел ут бәйгесе үткәрелә. Ул 3 этаптан тора. Бу көнне педагоглар конкурсның йомгаклау этабында үзләрен юл йөрү кагыйдәләре буенча сынадылар. Предыдущие этапы мы смотрели портфолио каждого воспитателя, где были представлены и достижения, и методические разработки, и, значит, курсы повышения квалификации, прохождения. Следующим этапом было мастер-класс «Открытые занятия по ПДД». Елдан ел актуальләшә барган әлеге темага һәр бала бакчасының тәрбия программасында зур урын бирелә. Юлларда сабыйларның зыян күрү очраклары булып тора. Профилактик чаралар барлык төркемнәрдә дә алып барыла. Бәйгедә 15 тәрбияче педагог катнашты. Таләпчән жюригә алар арасыннан иң яхшыны сайлап алу җиңелләрдән булмый билгелән. 3нче урынга Күкчәчәктән Наталья Баринова һәм Инҗидән Светлана Григорьева. 2нче урынны Салават күпер балалар бакчасы тәрбиячесе Надежда Маркилова ала. Җиңүче исемен Уймак кыз балалар бакчасыннан Валентина Хафизова яулый. Ул Казанда бәйгенең республика этабында шәһәр данын яклаячак. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.